Жумга намазы нәрсә ул? Мөселманнарда һәр җомгада бергәләп укыла торган мәҗбүри намаз. Әмма бер мөһим искәрмә бар. Бар мөселман дөньясында кабул ителгәнчә, әгәр кеше тормышына куркынычлар янаса, мисал өчен бу су басулар, янгыннар, эпидемияләр һәм башка афәтләр булса, җомга намазын бергәләп җыелышып башкару мәҗбүри булудан туктый. Җомга намазына кагылышлы дини нечкәлекләрне аңлаганнан соң 3 апрельдә булган вакыйгага да ачыклык кертик. Әмма аңа кадәр нәтиҗәләр ясаганчы, хәлне тулысынча аңларга ярдәм итүче берничә моментны карап узыйк. 3 апрельдә иртән Татарстан Республикасының Диния нәзарәте идарәсе рәисе Камил хәзрәт Самигуллин һәм Рус православ церкове епископы Казан һәм Татар митрополиты Феофан халыкка мөрәҗәгать белән чыга. Мөселман һәм православ дөньяларының региональ җитәкчеләре дөньяга куркыныч янавын, шуңа да барча халыкның бердәмләшеп, хакимият күрсәтмәләрен төгәл үтәргә тиешлеген әйтте алар. Дугадан аерылмаска, әмма үзләренең һәм башка кешеләрнең сәламәтлеген куркыныч астына куймас өчен барча гыйбадәтләрне дә өйдә генә башкарырга чакырды. Димәк, дини оешмаларның җирле җитәкчеләре дә үз изоляцияның мөһимлеген аңлап, пандемияга каршы берләшеп көрәшергә чакыра. Алга таба ил һәм республика җитәкчеләре барча чараларга да тыюлар кертә. Аларны үткәрү тыела, гомум изоляция режимы кертелә. Әмма 3 апрель көнне Казан Нур мәчетендә җомга намазы үткәрелә. Һәм анда 50дән артык кеше җыела. Ир кешеләр иңгә-иң басып кечкенә мәйданлы бинада намаз укый. Иратлар изоляциядә бикләнергә, ахры чиктә эш урыннарында булырга, һич кенә дә мәчеттә җыелырга тиеш түгел. Намаздан соң алар җыелышып, саубуллашалар һәм кайсы кая юлларын дәвам иттерә. Казанның төрле почмаклары буенча таралыша алар. Гаиләләренә, туганнарына, хезмәттәшләре янына китәләр. Хәзер исә җавабын вакыт кына бирә алачак сорау туа бездә. Казанда коронавирус белән зарарланган булырга мөмкин дистәләрчә кеше йөрүендә кем гаепле? Дистәләрчә кешедән йөзләрчә кеше авырый башларга мөмкин. Намазны мәчетнең икенче имамы Наил Каримуллин уздырган, әмма намазда мәчетнең имам-хатибы Алмаз Мөхлисов табылган. Мәчетнең 2 вазифа изаты. Имамнар Татарстан Республикасының Диния нәзарәтенең тыюларын белмәгәнме, әллә ул вакытка инде бер атна дәвамында гамәлдә булган тыю 20 кешедән артык җыелышларга ярамау турында ишетмәгәннәрме? Бәлки имамнар аларның рухи дәрәҗәсе һәм мәчеткә килүчеләрнең аларга булган хөрмәте үзләренә зуррак вакаләтләр бирә дип уйлыйдыр. Мөхлисов белән Каримуллинга карата Россия законнары буенча 26 маддәсе буенча административ кагыйдә бузу турында эш кузгатылган инде. Һәм бу алар өчен дә, безнең өчен дә иң йомшак җәза булачак. Чөнки бу бер генә кешенең дә шир юктырмавы. Имамнар фақат дини һәм сәяси җитәкчеләрнең таләпләрен генә үтәмәгәннәрен аңлатыр иде. Ә менә әлеге кешеләрнең ваемсызлыгы аркасында казанлылар коронавирус эпидемиясенә юлыкса, фани дөньяда аларга җинаять җаваплыгы янаячак. Ә менә Аллаһ Тәгалә каршында аларның ничек җавап тотасы турында уйларга да куркыныч.